Көзгө, көзгө. Ковер, ковер. Кілем, кілем. Полка, тиште, полка, тиште. Диван, қанафи. Картина, рәсім, картина, рәсім. Люстра, кандил, люстра, кандил. Кровать, карават, карават, кровать. Холодильник, суытқыш, суытқыш. Біздің суытқыш бигрәк яхшы эшләй. Наш холодильник работает прекрасно. Газовая плита, газ плитәсе. Газовая плита, газ плитәсе. Продукты, ашамлыклар. Продукты, ашамлыклар. Хлеб, икмәк, ипи. Икмәк, ипи. Хлеб, икмәк. Молоко, süt, süt. Молоко, süt. Сахар, шикәр. Мясо, ит. Мясо, ит. Иттән аш. Суп из мяса. Рыба, балык. Рыба, балык.